Республиканың студентлар массы күләм мәгълүмат чаралары ассоциациясы төзелде. 40-ка якын яшьләр оешмасы берләште. Түгәрәк өстәл янында сөйләшүдә журналистика өлкәсендәге төп мәсьәләләрне Яшьләр эшләре министрлыгы һәм республика хөкүмәте ярдәмендә хәл итү мөмкинлекләре турында фикер алыштылар. Булачак табиблар да журналистика белән кызыксына. Студентлар тормышы турында басма матбугатта гына түгел, цифрлы мөмкинлекләрдә дә сөйлиләр. Яшьләр арасында нәтиҗәле заманча методлар белән ничек эшләргә кирәклеге турында студентлар үзләре сөйләде. 40-ка якын яшьләр массы күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре түгәрәк өстәл янында очрашты. Яшьләр журналистикасының бүгенге проблемалары буенча фикер алыштылар. Проблемаларны җавап салу юлларын үз берләшмәләре союзында тикшерәчәкләр. Ассоциация также будет являться неким, знаете, единым голосом студенческих медиа. Ассоциация яшьләр массы күләм мәгълүмат чараларының бердәм нигезе булачак. Хәзер без үзебез генә түгел, фикердәшләребез булуын да тоябыз. Яшьләргә республика хөкүмәте, Татарстан югары уку йортлары ректорлар советы һәм студентлар лигасы ярдәм итәчәк. Төп әйбер ул аралашу бер-берсе белән. Чөнки алар журналистика өлкәсендә беренче адымнарны ясыйлар. Аларны күп кенә әйбер кызыксындыра. Аларның сәләтләре күп. Алар үзләре фотографта, видеографта, журналистта, язалар да һәм әлбәттә аларга бер-берсе өчен менә шундый сыйфатлы мөхит кирәк. Менә шул ассоциация шул мөхитне булдыра алар өчен. Медиа киңлектә яшьләр үзләрен ышанычлы хис итсен өчен профессионаллар да булышачак. Илшат Әминов ассоциациягә республика журналистлар берлегенә кушылырга тәкъдим итте. Профессиональ яктан килсәң, аның бик күп кенә шундый катлаулы урыннары бар. Закон мәсьәләсендә дә катлаулы урыннар бар. Иҗат мәсьәләсендә дә ничек төшерергә, ничек күрсәтергә, ничек язарга, ничек үзеңнең фикереңне бар җиткерергә кешегә өйрәнергә кирәк. Чөнки шуңа күрә без алар белән бергә эшләячәкбез дип уйлыйм. Һәм мастер-класслар үткәреп бергәләп өйрәнеп, аларны шул профессиональ яктан булдырга. Калганнары бар, энергияләр бар, теләкләре бик зур, күзләре яна. Шуңа күрә мин бик бүген шатландым. Шундый безнең студент өлкәсендә шундый матур иҗат кешеләр үсә икән. Киләсе утырыш 19 мартка билгеләнде. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов белән бергә яшьләр проблемаларын уртага салып сөйләшергә җыеналар. Фарис Мөхәммәтов, Регина Сафиуллина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.